misiniz? Nihaller, isim misiniz? Nihaller, isim, Hey, salam do'stlar. Nechuk hallaringiz? Endi sizni sog'inib, sorg'ayib tugul, qorayib Instagram bilan sayohat rubrikasini davom etib turunda yonushi yigit Tataristonning otqa otlanib qozongan blogeri Ilnas qiziq-miziq. Әлеге чыгарылышта biz Tatar Instagram'ның eng aktiv, eng qiziqli, eng ko'p yozuvchilari bo'lgan jırşı biyushi, yumor ustasi, parodiya ustasi Danir Sabirovning Instagram'i bo'ylab sayohat etirmiz. Birinchi rolik Danir Sabirovning konserti vaqtida bo'lak etilgan ayber turida bora. Әлеге роликны инде 120 меңгә якын кеше караган. Дуслар, бүген безнең ял балалар китте Мәскәүгә, теща да китте, аулагы. Концерттан биргән әйберләрне, в общем, җыештырырга булдык, үзебезнең бүтән теге җыелып яткан бүләкләрне шыланны дип әйтик. Нәрсәләр генә бүләк итмәгәннәр икән концертларда. Монда конфетләр дә булды, шәйләр дә чыгардык, мәйләр дә. Юк белән монысы, концерт һәммәсен бу костюм белмим. Kızlar балалар өйдә булганда, мин укытучы булсам, алар укучылар булса, бүген дуслар Күрсәтмәгәнгә әниләр карый. Ярай инде нәрсә, 32 яшь, сиңа 29 бит инде, ике балабыз бар шуңа туган. В общем, мин ахыры бүген полицейский булам, хатын була медсестра. Горничная. Горничная. Плюс менә горничныйга көтү-көтергә чыбыркыла. Так что бар икән күрәселәр, рәхәттә үләселәр. Siz ничек уйлыйсыз дуслар? Кемгә һәм ни өчен әлеге бүләкне Данир Сабировка бүләк итәргә башына килгән? Бәлки бу бер пиар ход кынадыр. Үзегезнең фикерләрегезне аска комментарийга языгыз әле. Инде сез әлеге видео астына үзегезнең фикерләрегезне язган арада, без күчәбез әлеге видеоның комментарийларына. Аеруча да Фирдус Чамаевның комментарийсы бик кызык булган. Данир брат, хатыныңны малай ясарга сиңа җибәрәм дигән идең. Шул киемнәре белән көтәм дип язган Фирдус абый. Инде күргәнегезчә, безнең артистларыбыз матур итеп, җырлап, биеп кенә йөри белми, ә инде үзләренә күрә яхшы итеп шаярта да белә. Инде бик күп кеше видеоның дәвамын көтәбез дип бик күп комментарийлар калдырсалар даган, әлегә видеоның икенче өлеше күренми. Инде минем уйлавымча Данир Сабировның тугры тамашачылары, тугры язылучылары видеоның дәвамын бик түземсезлек белән көтәләрдер. Икенче видеоролик безнең шулай ук Данир Сабировның Instagram'ыннан. Сандугашымны кыздырам, әби биргән табада һәм дәвамын языгыз ди Данир Сабиров. Сандугашымны кыздырдым, әби биргән табада. Продолжениесын кызык итеп, сез уйлап табырга тиеш дуслар. Көтеп калып кызык җаваплар. Дуслар, әгәр дә сез андан комментарийларны киреп укысагыз, барсында күрерсез, Данир Сабировның язылышлары да Данирның үзеннән ким куймыйлар. Әгәр дә кәефегез төшкән булса, рәхим итегез әлеге видео астындагы комментарийларга. Анда бик кызык. Махсус сезнең өчен мин үзем өчен иң кызык булган комментарийларны сайлап алдым һәм инде хәзер сезгә дә укып китәм. Башын инде барыгыз да беләсез. Сандугашымны кыздырдым, әби биргән табада, тузын күп салганмын, ахыры куркып торам кабарга. Сандугашымны кыздырдым, әби биргән табада, Dostum белән пиво эчтек, хатын киткән арада. Сандугашымны кыздырдым, әби биргән табада, гынагысын әби юар 5 вакытлы намазда. Сандугашымны кыздырдым, әби биргән табада, хәзер кызым кыздырам мин, бабай биргән диванда. Менә шундый бик кызык комментарийлар, дуслар, рәхим итеп киреп укыгыз. Дуслар, шуның белән безнең Instagram белән сәяхәтебезнең әлеге чыгарылышы тамам. Әгәр дә видео шуса лайк куйыгыз, дусларыгызга күрсәтегез һәм комментарийга языгыз әле. Алдагы видеода кемнең Instagramы буйлап сәяхәткә чыгыйм. Көтеп калам. Рәхмәт. Пока-пока. Düşürme indi. Yo. Devam ettiğiniz mi? Oldaki videoda kimden Instagram? Sen buldu mu hatırlamıyorsun?